Исәнмесез, кадерле дуслар. Сезнең белән яңадан Фәйрүзә Мустафина, Татарстанның социаль тәэмин итү бүлеге җитәкчесе. Дусларым, бүген чәршәмбе, 19 июнь. Яңалыклар да бар, сезне барысы белән дә таныштырып китәрмен. Аллага тапшырып, бүгенге эфирыбызны башлап җибәрәбез икәнен аңлатырмын. Кабатлап китәчәкмен, бәлки кемгәдер яңалык булыр. Аннан соң совет акчасы әйләнешкә кертү өстендә эшлибез бит инде. Уже банкларны бу турда кисәтә башладык. Бирәмен. Бу совет акчасы белән зарплатлар бирү башланачак хезмәт итүче кешеләргә. Именно Советлар Союзында эшләүче кешеләргә. И бик күп сораулар туа, нишлибез соң без ул совет акчасы белән? Менә шул сорауларга җавап биреп китербез, дуслар. Мин бүген бакчадан, дачадан сезнең белән связьга чыктым. Эфир удачно гына үтсен инде дип, менә Аллага тапшырып тотындым. Үткән атнада, чәршәмбе көнне эфирны ахырына кадәр алып барып чыгарга YouTube бирмәде. 22 минутта өзелде. Аннан соң яңадан куша алмадым. Аннан кешеләр таралып бетте, и все. Мин инде калдырдым менә бүгенге көнгә. Анда әйтелеп бетмәгән сүзләрне бүген сезгә җиткерермен. Мине ничек ишетәсез? Плюс аль, пожалуйста, чтоб мин белим, мине ишетәсезме, юкмы? Кем белә бит? Күп расстояниеларда кешеләр Украинадан да чыга, чит илләрдән дә чыга, Испаниядән да чыга. Шуңа күрә беләсем килә, мине ишетәсезме сез? Плюс куегыз. Әйе, дуслар. Сез яңадан әйтеп китәсем килә. Безнең ил оккупацияда. Совет Социалистик Республикалар Союзы СССР оккупацияда 28 ел. 91 елда безгә белгертмичә, безнең юридик грант булмаганлыктан файдаланып, безнең совет властын вооруженный захват белән 93 елда Ельцин властка килде. И менә шул көннән башлап әкрен генә безнең кату башланды инде. Бүлделәр республикаларга, аларны аерым дәүләт дип игълан иттеләр. Бу законга каршы. Безнең Советлар Союзындагы бөтен союзный республикалар бер ил составында. Россия Федерациясына исемен үзгәртеп безгә игълан иттеләр. Бу законга каршы килә, чөнки Россия Федерациясе РСФСРдан илгә әйләнергә мөмкин түгел. РСФСР ул союзная республика СССР составында. Бу беренче. Менә оккупацияда булганлыкның билгеләрен әйдәгез яңа баштан нитеп китик әле, искә алып. Беренче, без долларга бәйләнешле булып калдык. Советлар Союзында мондый хәл юк иде. Беренче билге оккупацияның бу Запад Америка Кушма Штатлары һәм Англияның оккупациясында бүгенге көндә безнең илебезнең байлыкларын чит илгә чыгаралар. Безгә аның нәрсә диләр әле, русча әйткәндә, львиная долясы гына кала. Шуңа күрә безнең илдә хәерчелек, пенсионерлар, бумажлар дәрәҗәсендә ниләрдә, теге мусор бакларында казыналар. Бу әдәм көлкесе, кызганыч. Уртача пенсия где-то 10 мең, наверное, аның яртысын квартплатага түлиләр инде. Менә шундый хәлләр бүген көндә. Беренче билгесе, значит, без доллардан зависимый булып калдык. Тагын аның билгеләре ап-аермачык, шәһәрдә билгеле англис телендә, магазин исемнәре, анда бутикларның исемнәре англис телендә, и даже теге ниләрдә, эстрада җырларында, ярышларда
англисча җырлар җырлый башлады. Англис телендә. Менә уйлап карагыз инде. Менә кая барып җиттек. Үзебезнең җырларыбыз юкмы безнең? Җыр язучы авторларыбыз юкмы безнең? Нишләп без кул чаба-чаба англисча җырлаган кешеләрне тыңлап утырырга тиеш соң әле? Белән сез килешәсез. Ondan соң әйдәгез әле дәүләтнең нәрсә икәнен искә төшерик әле. Мәктәптә укыгандагы белемнәребезне яңартып алыйк әле. Нәрсә соң ул дәүләт? Дәүләт ул олы бер гаилә. Олы бер гаилә. Менә гаилә, бик күп гаиләләр безнең дәүләтне тәшкил итә. Безнең дәүләтне җимерер өчен Запад оккупантлары, Америка Кушма Штатлары, Англия белән бер булып, безнең дәүләтебезне тарката башладылар, сигеледер. Бу Америка Кушма Штатларының, Англияның планнары 50 ел элек уже әзерләп куелган план булган. Без бу турыда белмәдек. Бу планның исеме План Даллесы. План Даллесы безнең СССРны таркату планын бик башлы кешеләр Америкада институтлар әзерләгәннәр. Менә ничек иттереп СССРны таркатырга була? Потому что безнең СССР шундый көчле, шикләре бик нык саклана торган ил иде. 17нче елда безнең илне таркатырга маташып карадылар, гражданнар сугышы булды име? Октябрь революциясе. Анда да барып чыкмады аларның планнары. 41нче елда алдан әзерләнгән фашист оратор Гитлер аның җитәкчелегендә безнең илгә кисәк кенә басып кирип сугыш булды бит инде. Ансы икенче ниләре булды. Попыткалары безнең илне басып алу хыяллары тормышка ашмады. Безнең совет халкы көчле халык булып чыкты, рухи яктан көчле халык булып чыкты. И менә барып чыкмады бит инде. Сугыш, кораллы сугыш аркылы безнең илне алып басып ала алмаячакларына ышангач инде бүтән планга күчтеләр. Инде салкын сугыш, менә шул юридик грамотный булмаган халыкны безнең алдау юлы белән демократия дип анда, демократия, свобода слов, ирекле сүз, нәрсә хәтите шуны әйтегез дип име, бу халыкка җитә калды инде. Кешеләр инде кайберләре прям нәрсә әйтсәң дә була, моның өчен бер нәрсә дә булмый дип. Менә шулай итеп безне капитализмга кертеп җибәрделәр. Бу нәрсә өчен кирәк булды соң? Демократия, вот это свобода слова. Совет кешеләр өчен бу ниндидер бер яңалык булды. Кемнәрдер моны күтәреп алды. Гына аңлый башладык. Бу сүз иреге башта гына бирелде дә, аннан соң әкренләп тыя башладылар. Менә хәзер бүгенге көндә ирекле сүз дигән әйбер бөтенләй юк. Бөтен нәрсә тыела. Авызыңны артык ачсаң, сине хәзер берәр нинди ысул белән сразу авызыңны жаптырырга могытлар да. Аның ысуллары бик күп. Ул турыда дагы әйтеп китәргә булыр. Менә шулай итеп, дуслар, без оккупацияда булганның билгесе, значит, магазиннарга исемнәрен англис телендә Американың джинслары, безнең илне киендерделәр джинсларга. Аннан соң тагын нинди билгеләре? Безнең производство бөтенләй юк. Завод-фабрикалар таралды. 36 мең завод-фабрика, 36 мең фабрика таралды. 16 мең авыл юкка чыкты. Потому что ник юкка чыкты? Потому что урбанизация халыкка шәһәр җиренә китәргә условия ясадылар. Фермалар бетте, колхозлар бетте. Мискин халык ашарга, эшләп акча алырга мөмкинлек булмагаштан дворник булып, кем ничек булдыра ала, шулай итеп шәһәр җирләренә китеп, шулай итеп тамакларын туйдырыр өчен эшләргә мәҗбүр булдылар. Менә уйлап карагыз әле, 16 мең авыл ташан юкка чыккан, җимерелеп ята. Ширеп яталар өйләр. Бу кешеләр
рәхәттән чыгып киткәнме соң инде? Менә шушы оккупантлар бер дә кызыксынмаган инде безнең хуҗалыкның алга китешенә, безнең завод-фабрикалар эшләгәненә, без чит илнең производствосына, аларга прибыль китерергә. Шуңа күрә менә безнең территорияга 100 еллаган дәвердә кызыгып яшәүче западлар үзләренең теләкләренә ирештеләр 91-93 елларда. Бүгенге көндә дә халыкның күбесе аңламый хәзерге положениены. Кызганыч бу, кызганыч. Дусларым, мине ишетәсезме? Языгыз әле. Сез кайлардан? Үземә үзем генә сөйләшеп тормыйм микән мин? Сезнең белән диалогта буласы киләдер. Ато, может, мине тыңлаучы кешеләр юктыр, ишетмиләрдер, мин монда кызып сөйлим. Читен булса да языгыз инде шунда. Я плюс куегыз инде. Я минус куегыз инде. Менә шулай итеп, дуслар, һәрбер эфир алдыннан мин тоже дулкынланам. Роликларда язам бит инде, теге белемем. Менә ничектер дулкынлану дигән әйбер бар. Ничек эфир барып чыгар микән инде? Тагын интернет отводить итмәс микән инде дип шулай менә әле мин дачада булгач әле тоже дулкынландым инде. Сөйләп булыр микән сүзләреме дип инде. Менә дуслар, шулай итеп без капитализмның ниен татып карадык тәмен. Тагын нәрсә билгесе нинең безнең оккупациядә булган икәнебезне. Бу инде беренче тапкыр караучылар өчен, ышанмаган кешеләр өчен мин моны кабат әйләндереп сөйлим. Оккупациядә булганның тагын билгесе безнең мәктәпләребездә балаларга Американың программасы буенча белем бирәләр. Менә ЕГЭ дигән сүз сезгә таныш бит инде. Балаларның башын катыралар ЕГЭ дип. Ул тоже Америкадан килеп кергән нәрсәкәй. Ул бер дә кирәкле бер түгел. Мәктәпләребездә бүгенге көндә балаларга гел кирәк булмаган Америкадан кертелгән, Америкада бастырылган ниләр белән, китаплар белән, аларның программасы буенча бастырылган китаплар белән балаларыбызга белем бирәләр. Укытучылар белән дә сөйләшергә туры килә. Алардан шундый ни ишетәбез инде. Менә аларга бирелгән программа, аларга каршы килергә ярамый, все, алар балаларга менә шуны башларына тыгарга тиешләр. Если алар кире кага икән, үз сүзләрен әйтергә маташа икән, аларга икенең берсе. Ва галейкум ассалам. Нияз. Укытучыларга условие куялар инде. Сиңа нинди китап биргәннәр, нинди белем бирергә тиеш, син менә программа буенча. Все. Сиңа нәрсә диләр әле, не возникай. Русча әйткәндә. Менә шул белемне бир. Күпме укытучылар эштән җанып шул белемне бирергә мәҗбүрләр. Мине бәлки укытучылар да тыңлар. Менә русча әйткәндә инде полностью дебилизация бара. Балаларның башына гел кирәкмәгән ниләр тыгалар. Тормыш дәверендә гел кирәк булмаган әйберләр. Менә баланың башына кирәкмәгән нәрсәләр тутыралар. Беләсезме, менә совет белеме күптән юкка чыкты инде. Совет белемен менә Финляндиядә аны аңлыйлар. Совет белеме ул гаделлеккә, намуслылыкка өйрәтә торган белем, чын аңлы профессионаллар әзерли торган белем. Шуңа күрә менә кайбер илләр совет белемен за основу алып мәктәпләрендә белем бирә башладылар. Менә уйлап карагыз әле, Финляндиядә совет учебниклары белән, элеккеге программалар белән белем бирәләр. Нигә соң әле без Америка Кушма Штатларында әзерләнгән программа, теге дебилизация программасы белән балаларыбызны мәктәптә укытырга тиешбез. Ярар, мәктәпләр турында ансы хәзер сөйләшеп киттек. Хәзер мин сезгә югары уку йортлары турында әйтеп китәсем килә. Югары уку йортларын бетереп чыккан белгечләр белән дә белгечләр турында да олы кешеләр белән сөйләшәбез. Менә эшләрдә югары уку йортларын бетереп килгән кешеләр нинди белем дәрәҗәләре. Бу ничек дип әйтим инде? Сөйләп китсәң
Жыларгамы, көлөргәме, алар бернинди билимсез, буш ни белән баш белән киләләр. Алар эшли башлагач, эш дәверендә генә практикада билим профессия буенча үзләренең билемнәрен алалар. Бернинди практик үтмәгән, бернинди әзерлексез, алар просто нидә, нәрсә диләр инде аларның, анда утырып кайталар үзләренең парларын нидә, институтта. Алар акча барыбер, аларга барыбер, русча әйткәндә по барабану. Бөтенесе коммерсантлар, мәктәпләрдә дәген укытучыларны мәҗбүр итәләр, озын айтылган группалар, өстәмә уку бирү тегем, слабый балалар өчен тегем, укытучыларны мәҗбүр итәләр акчага, мәктәп счетына күчереп, өстәмә белем бирергә. Безнең заманда мондый хәл юк иде. Укытучы нирәк, слабыйрак баланы дәрестән соң алып калып, аерым аның белән шөгыльләнәдер. Шулай бит. Менә институтлардан